Ешқаралының атқаданған һәм Татарстанның, Башқұртстанның атқаданған мәдәният хезмәткәре. Таштугай башкорт халык йырын. Kim kalganı behildin ya halayı mengilayı kim kalganı. Бик зур рәхмәт. Традиции и обычаи башкир красочны и многообразны. Они передаются из поколения в поколение, а молодежь старается о них не забывать. Некоторые обряды настолько интересны, что поражают воображение. Әйбәгез әле көсле алкыштар белән ошо күркәм сәхнәгә Ак тирәк дип аталган башкорт үдерсән театрал йыл коллективын сакырабыз һәм Тамыр балалар башкорт эстрада фольклор ансамбле Залесный мәдәният үзәге Казан каласы. Ай, ай, тирек, тирек,
кунаклар каршы алыгыз. Гүзәл Калина һәм Айгөл Шәрәфива. Башкорт халык йыры Ну гайбәт. ансамблі «Любізар». Aldan sıktı
Киске уендар. Барғызғала біздің Ақтиректен зор сәлем. Қадірлі достар, біздің мына ұшы матур дәрежелерге ерішуімізге, матур киімдерімізге, мына ұшылай алтын көу жігіттерімізге, сәске көу қыздарымыздың ұшы дәрежеге етуінің бір аның себебі бар. Аның кем ұлтыветесәгіз, біздің етексібіз Тимур Зиракович. Тимур Зиракович ол ябайғына кіші түгіл. Ол мына ызын рухлы башқыт. Мен аңа аптырап та қоям қойы барақта. Қойдан келген хиңа ұшы рух деп етемін. Ол бүтін елден қойдан башқырт
харифин қойдан болса еште бір кішінен ол башқұрттыр, ол Башқұртстаннан сыққандыр, ол біздің білен бұларға тиіс деп, шуны қатылып шулардың барысына кетіріп, мына елдік біздің ұшы ансамбліміз, ол фольклорный ансамбль бүгін күрдігі дейінде нендей сәбәтті елді бүтін халыққа. Ол оның енді көп дәрежелерін, көп бізге яқшылықлар іштегендер неше, ол біздің итәрге себет. Ол ғанала түгіл, ол біздің туған күні болды. Туған күнін біз тәбрикләп уда алманык, сөнки берсе бер якта, без инде уйланык та инде ошо зур мәҗлестә без аны котларбыз дип. Аңа 18 яшь кенә тулды әле. Менә шулай дөресме? 18 яшькә ул барамы? Ага 18 генә яшәде. Шуның өчен мен аңа Тимур Зияков әйтеп әйттем, мен аңа Тимур балам дип әйттем килә. Тимур, без сине ошо хатын яратабыз. Сиңа Ходай Тәгалә менә сәскә бирә. Сәскә генә түгел, котлабыз без аны ошо туган көне белән. Без аңа бүләк, яфанык зургына бүләк монда алып килә алманык, өендә аның бүләге Алла бирсә, кайткас күрер. Шуның өчен без сиңа исәнлек, саулык, сәламәтлек, синең рухың тузмагында, бетмәгендә һәр вакыт безнең белән бергә яшәргән өчен гаилә бәхетлеге, дөньялыга тынычлык теләбез. Зур рахмат достар. Ысылапты ошо сара безнең башкорт хәзинәһе этнопроект ул миңа иң зур бүләк булды. Ошо сараны утырган өчен, бөтә халыкка рәхмәт, кунактарга килгән өчен зур рәхмәт, баш иям килгән өчен һәм безнең коллективка, безнең йыр фольклор башкорт театрга, Актирәккә зур рәхмәт белдерәм. Киләсәктә лә шулай бер урында туктамаска, иҗади уңышларга ирешергә һәм тагын да күбәйһен безнең саннар, яңа кешеләр килһен безнең бинага һәм урман арты мәдәният үзәге ысынлап та башкорт рухиятның үзәге булсын киләсәктә. Рәхмәт. Для награждения самодеятельного фольклорного театра песни «Актиряк» не уходим, дорогие друзья, остаемся пока на сцене. И мы приглашаем регионального координатора проекта «Башкирская сокровищница Милли» Хасанова Гали Ахтаровича.